بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın selamı, rahmeti hem bereketleri bulsun her barşalarımızga da. Allah Subhanahu wa Teala kişini Adam aleyhisselamni, bizning atabızını balçıqtan yarattı. Haminde Adam aleyhisselam yer yüzünde bir özü idi. Olğana da tugul Allah Teala anın özünden, kabırgasından yarattı angaparını, anibіз, anabız, Havvanı. Mana muhtaram kardeşler, şu iki kişiden bir qaraganda bir türlü balalar doğurga tiyiş idi. Lakin alaygına tugul, yer yüzünde nice millet, nice halk bulup biz artıp urçup gittik. Elbette bu Allah Teala'nın hikmeti. Hem şuna göre bugün de şu türlü milletler, türlü halklar turunda alıp bargan sözü biz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şulay dip eydi. Allah-u Teala de Adam aleyhisselamni yarattı balçıqtan de, hem biz biz anın balaları de. Olğana tugul, şu garip kişisinin garip bulmagan kişi istinden, kızıl kişinin qara istinden, ya bulmasa ak kişinin qarası istinden bir nindile istinligi yok. Olğana tugul Allah Teala karşında en hayırlı, en yaxşı kişi taqva kişi genedir. Менә шушының кебек аятьләрне, шушының кебек хадисләрне укыганнан соң, инде диндә булган кешеләр дә, бәлки диндә милләтнең әһәмияте юктыр дип уйлыйлар. Алайсаң нишләп соң безнең бар төрле милләт, төрле тел. Ул гына түгел, нишләп соң алайсаң без шуның кадәр күп. Әгәр дә әһәмияте булмаса, менә бәлки булар да булмас иде. Аллаһ Тәгалә дә безне шулай төрле итеп, төрле телдә итеп яратмаган булыр иде. Риваятларга караганда, безнең төрле телле булуыбызның бер сәбәбе ул да булса үзара бердән булмаска, таркау булырга. Аллаһ Тәгалә каршында шушы кешеләр гынах кыла башлаганнан соң, Аллаһ Тәгалә аларның телләре белән айырып җибәрә аларны. Һәм инде бер халык бөтенесе гынах кылудан туктап, кайсы гынах кыла, кайсы кылмый, шулай итеп айырылырга мәҗбүр булалар. Һәм инде җирнең нинди генә тәбәгенә турыда карамастан, кешеләр дә үзләренең тышкы яклары белән, тәннәренең төсләре белән аерылып торалар. Бу бәйле климат шартларына да, бу бәйле ашаган ичкән ризыкка да, җир суга да. Менә кызганычка каршы шушы милләт дигән нәрсәне бер караганда без әле дә булса шуның алтын уртасын таба алмыйбыз. Берәүләр әйтә, бөтенләй юк ди милләтчелек ди. Дингә шушы нигез салынып, диндәге аятларны, хадисләрне карап. Ләкин инде берәүләр әйтә, менә безнең милләтебез бар, безнең милләтебез иң яхшы, бөтенесеннән яхшы дигән сүзне дә сөйлиләр. Алтын уртасы нинди буласың? Алтын уртасы, мөхтәрәм кардәшләр, шундый була. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Без сезне кабиләләр һәм халыклар итеп яраттык, литагарафу, бер-берегезне танып белсен өчен, танышсын һәм аралашсын өчен" ди. Менә шушы аятка игътибар итсәк, безнең бөтен проблема да бетә. Беренчедән, мөхтәрәм кардәшләр, без үзебезнең ниндидер бер милләткә караганыбыздан уялмаска кирәк. Моның бар үзенең яхшы яклары да, бардыр бәлки начар яклары да. Һәрбер милләтнең дә шулай ул. Безнең шушы үз милләтебездә булуыбыз үзара бер-беребезне аңларга, бер дәүләттә яшәргә, я булмаса гаилә корырга, үзара ниндидер бер билгеле бер кануннар белән аралашырга ярдәм итә. Һәм ул гына түгел, менә үзебездә булган кимчелекләрне без ничек төзәтергә тиешбез? Башка халыклар һәм милләтләр белән аралашып. Аллаһ Тәгаләнең әйткән шушы аятына карап, үзара аралашсак,
без бер-беребездән матур үрнәк ала башлыйбыз. Яхшылыкка бер-беребезне өйрәтсәк, менә бу милләткә карата дөрес караш булыр иде. Һәм дә инде үз аралашкан вакытта да без чыннан да яхшылыкка өйрәнә алабыз. Кайсыдыр милләтнең туры сүзле булуын алырга, кайсыдыр милләтнең юмарт булуын, кайсыдыр милләтнең йомшак күңелле булуын алырга, һәм менә шулай үзара бер-беребездән яхшы сыйфатларны җыеп, үз халкыбыз арасында таратырга мөмкинчелек туа. Ләкин кызганычка каршы милләтчелекнең яман яклары да бар. Һәм без аны күрә алдык. Һәм хәзерге вакытта да күрәбез. Менә сөйлибез, я Украинада я булмаса башка бер дәүләттә милләтчеләр барлыкка килгәннәр. Үзләренә үзләренең милләтләрен генә иң яхшысы дип, бөтенесеннән өстен дип саныйлар. Европада да булды бу хәл, шулай бит. Беләбез, немец халкының бөтен халыктан да өстенрәк дип, бөтен кешегә каршы сугыш башлавы, аларны җир йөзеннән юкка чыгаруы, кырулары. Менә шушы геноцид төшенчәсе дә шуның белән килеп чыккан сүз бит. Бер халык үзен өстен дип уйлап, башка халыкларны юкка чыгару, бетерү, кырыту, ул халык турында инде истәлеген дә алып ташлау. Менә монсы милләтчелекнең начар билгесе була. Нәрсә соң ул алайсаң милләтчелек? Бар шулай бит милләтчелек, әйтик национализм дигән бер мәгънәдә. Ул да булса үзеңнең халкыңны башка халыктан өстен дип уйлау. 90нчы елларда бик күп китаплар язылды. Татар халкының килеп чыгышы турында, инде халык турында, ул чыннан да бер күтәрелеш чоры иде. Ләкин шулар арасында күрергә туры килә иде. Анда бөтен халыкның да хәтта татарлардан килеп чыккан дигән фикердә дә. Бөтен культураның, бөтен мәдәниятнең, бөтен телнең башында татар халкы ята һәм утыра дигән шундый бер фикерне ишетергә туры килә иде. Әлбәттә, менә бу үзеңнең халкыңны башка халыклардан да өстенрәк итеп күтәрергә тырышу, монсы инде аның начар милләтчелек. Бар милләтпәрвәрлек, ягъни үз милләтеңне ярату. Монсы икенче мәгънә. Үз халкыңны башка халыктан түбән дип уйламау. Ягъни бит әле үзеңнең халкыңны, мәсәлән, кемдер кыерсытырга тели, начар сүзләр белән әйтергә тели. Күпчелеге очракта булырга мөмкин туры килмәгән, яла ягуларда. Дөрес булса, әлбәттә, аны кабул итми хәлең юк, аны инде син кабул итеп төзәтергә, үзгәртергә тырышасың. Әмма инде кай чагында була менә шушы яла яккан начар фикерләрдә. Һәм шунда син үзеңнең милләтеңне саклап, яратып, менә дип аны матур сүз белән яклап чыгарга тиешлеге. Монсы була милләтпәрвәрлек. Әйтәм бит, кызганычка каршы шушы без аның алтын уртасын нишләптер табып, матур гына алып бара белмибез. Әгәр дә без үз халкыбызны яратып, шул ук вакытта башка халыкларны да ихтирам итсәк, аларны да үзебезнең халыкка тигез күреп, аларны да үз тиңнәребез кебек аралашсак, ул гына түгел. Үзара матур якларыбызда, матур сыйфатларыбыз белән бүлешсәк, менә бу халыклар дуслыгына, милләтләр дуслыгына алып бара торган бер адым булыр иде. Һәм динебез безгә шуны өйрәтә дә. Динебез безгә өйрәтә башка халыкларны кимсетмәскә, шул ук вакытта үз халкыңны, үз милләтеңне дә кимсетмичә яшәргә. Һәм инде менә безнең татар халкы да үз халкын сөеп, үз телен сөеп, шуларны белеп яшәсә бик әйбәт булыр иде. Һәм шул ук вакытта, әлбәттә, инде башка халыкларны да ихтирам итсә, бу халык бер вакытта да юкка чыкмас. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.